Эфирде яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Татнефть профсоюз рәисе Әлмәт политехник техникумда кунакта. Булачак белгечләр хокукларын өйрәнә. Колабызда юл иминлеге буенча ярышлар узды. Җиңү өчен куркынычсыз тормыш кагыйдәләре. Яшүсмерләр клубларының активистларын бүләкләделәр. 28 клубтан 30 бала мактаулы грамота белән бүләкләнде. Гыйнвар ахыры күпчелек студентларның иң авыр чоры, чөнки бу вакытта алар өстендә сессия сүзе эленеп тора. Алайда 25 гыйнвар студентлар көне буларак билгеләп үтелә. Әлеге көнне хәзерге вакытта белем алышларына түгел, студент еллары артта калышлар да бәйрәм итә. Тарихына күз салсак, 1755 елның 25 гыйнвар көнне императрица Елизавета Петровна Мәскәүдә университет һәм 2 гимназия ачу указына кул куйган. Шуннан соң 25 гыйнвар официаль университет һәм студент көне дип санала. Бүген Әлмәттә 7 урта һөнәри һәм 3 югары уку йорты эшли. Аларда 8402 студент белем ала. Шуларның 6812-се көндезге бүлектә. Студентлар көне уңаеннан район башлыгы Тимур Нагуманов та үз котлауларын җиткерде. Мы очень хорошо помним, это самое веселое, беззаботное время студенчества, самое такое яркое на события. И, конечно, Татьянин день зимой после сдачи сессии, это прям такое классное время, когда можно с друзьями повеселиться, оторваться, классно провести время и просто лишний раз поделиться талантами и хорошим настроением. Соңгы елларда студентларның социаль һәм сәяси мәсьәләләр белән кызыксынуы арта бара. Яшьләр хезмәт хокуклары, социаль гаделлек һәм тигезлек мәсьәләләре буенча үз фикерләрен актив белдерә. Шуңа да студентларның профсоюз берләшмәләре белән уртак тел табып, хезмәттәшлек итә алуы да мөһим. Студентлар көне уңаеннан Татнефть профсоюз рәисе Рифдар Хамадияров, профсоюз әгъзалары Әлмәт политехник техникумның студентлар активы һәм укытучылар составы белән очрашты. Тулырак Ләйсән Галиева материалында. Киләчәк яшьләр кулында. Студентларның иң актив өлеше үзләрен төрле яшьләр оешмаларында тормышка ашыра. Алар арасында масса күләм иҗтимагый оешмалар булып студентларның профсоюз оешмалары тора. Ә инде яшь буын үзе профсоюзның мәгънәсен ничек аңлый икән? Ну, профсоюз, он нас поддерживает. Профсоюз безне төрле яклап хуплый. Нинди генә башлангыч булмасын, ярдәм һәм таяныч була тора. Димәк, профсоюз ул гаилә, ә без исә гаиләдә, командада эшлибез. Соңгы елларда Татнефть компаниясе ярдәме белән нефть-газ тармагы булып торган уку йорты шактый үзгәрүләр кичерде. Чара алдыннан бина буенча экскурсия оештырылды. Татнефть профсоюзның рәисе аудиторияларны карады. Студенты дополнительно за счет федерального бюджета занимаются именно по коду будущего. Очрашу китапханә залында дәвам итте. Биредә правком рәисе Татнефть профсоюзның эшчәнлеге, узган елгы нәтиҗәләре хакында сөйләде. Техникум кунагын исә студентлар активы профсоюзның эш тәҗрибәсе белән таныштырды. Бүген хәл ителә торган бурычларын билгеләделәр. Наша команда называется Правком-Инфо. Мы занимаемся популяризацией правкома Армейского политехнического техникума и самого техникума. Миңа калса бүгенге мәҗлес бик нык файдалы булгандыр. Әлмәт политехник техникумы өчен дә һәм Әлмәтнең правкомы өчен дә, чөнки бүгенге студентлар бик күп кызыклы һәм кирәкле сораулар биреп, шуларга ответ алдылар. Әлмәт политехник техникумы Татнефть профсоюз төбәк-ара профсоюз оешмасының 4 уку йорты санына керә. Узган ел нәтиҗәләре буенча профсоюзның Татнефть структурасында техникум иң яхшы профсоюз оешмаларының берсе исемен яулады. Директору и председателю вашего правкома. Моның шагында әйберләр үткәрелгәне юк, безнең техникумда. Менә Рифдар Катыш бик дөрес эшләде. Безгә килеп, студентлар белән бәйрәм алдыннан, алар белән очрашып, аларның проблемаларын ишетеп, алар белән бергәләшеп, аларга аңлатып, профсоюзның нәрсә икәнен күрсәтү бик тә бүген көндә мөһим. Не упускайте возможность прочувствовать полностью всю студенческую жизнь. С праздником! Студентлар көне уңаеннан бүген Әлмәт политехник техникумында бәйрәм программасы да оештырылган иде. Биредә студентлар көче белән әзерләнгән концерт, уеннар, дискотека, караоке киче узды.
Бүген техникумда 2560 студент 15 белгечлек буенча һөнәри белем ала. Техникум директоры Илдар Бахманов үз чиратында барлык студентларны бәйрәм белән котлады һәм аларның уңышлары белән уртаклашты. Быелгы уку елында Әлмәт политехник техникумы Россия Федерациясенең иң яхшы 20 уку йортлары исемлегендә. Аннан кала күп бәйге һәм олимпиадаларда катнашып, призлы урыннар алган. Башка темаларга. 2014 елдан башлап гыйнвар аенда Әлмәттә Кыш бабай бүләгенә юл иминлеге нигезләрен пропагандалау максатыннан бәйге уза. Чираттагы спорт бәйрәме балалар һәм яшүсмерләр иҗаты үзәгендә үтте. Чарада Лина Хәсәншинне булып кайтты. Кыш бабай бүләкләренә узган бәйгене Песи белән Аждаһа алып барды. Барлыгы бәйгедә 6 кешедән торган 6 команда катнашты. Бәйгенең төп максаты юлларда хәвефсез тәртип кагыйдәләрен формалаштыру һәм үсеп килүче буынны сәламәт яшәү рәвешенә җәлеп итү. Бу юнәлештә районда эш күптән инде җайга салынган. Нәни Әлмәтлеләрне балалар бакчасыннан башлап мөстәкыйльккә җиткәнче җитәкләп диярлек куркынычсызлык кагыйдәләренә өйрәтәләр. В данном мероприятии участвует даже... Әлеге чарада мәктәпкәчә яшьтәге балалар, мәктәп укучылары, студентлар, өлкәннәр катнаша. Беренче чиратта әлеге бәйге катнашучыларның барысы да җанатарларны тамашачыларны да кертеп, юлларда үз-үзләрен тоту кагыйдәләрен искә төшерү өчен кирәктер. Чөнки һәрберебез җәяүле, кем велосипедта йөри, кем машина йөртүче. Кто водителем. Кыш бабай призына юл иминлеге буенча узган ярышларда катнашучылар өчен җан атарга килүчеләр дә бар иде. Мирза Тахиров исемендәге беренче лицей укучылары һәм Адымнар гимназиясе коллективы үз командаларын куәтләп махсус килгән. Кем өчен җан атасыз? Кемгә шундый уй килде плакатлар ясарга? Миңа килде. Безнекеләр өчен җан атарга килдек, плакатлар ясадык. Мин үземнең классларым өчен Жанатарга килдем, мин аларның җиңүләрен бик телим. Ну, были, получается, изучение, повторение правил дорожного движения, чтобы, вот сегодня как бы не оплошать, уж так сказать. Правила дорожного движения нужно знать и соблюдать, а повторение – это всегда мать учения. Спорт бәйрәме катнашучыларга да, алар өчен җан атучыларга да күтәренке рух һәм яхшы кәеф бүләк итте. Ә иң мөһиме, әлеге чарага килгән һәркем юл хәрәкәте кагыйдәләрен кабатлады. Бәйгенең юбилее 10 еллыгы уңаеннан җиңелүчеләр булмады. Катнашучыларның һәрберсе бүләк белән китте. Лина Хәсәншин, Рамил Базартдинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татарстан нефтенең 60 еллыгы исемендәге шәһәр паркында яшүсмерләр клубларының волшебный конек, тылсымлы тимер аяк дип исемләнгән традицион чарасы узды. Биредә балалар өчен тимер аякта эстафета уздырдылар, узган елда башкарылган эшләргә йомгак ясадылар һәм мактаулы бүләкләр тапшырдылар. Но раз ты активистка, то ты должна точно знать эти флешмобы, поэтому... Милена Бессонова 2 ел электрон яшүсмерләр клубына йөри. Барлык чараларда да актив катнашырга тырыша. Биредә без үзебезне бер зур гаилә кебек хис итәбез ди. Очень даже комфортные люди, с кем можно будет пообщаться. Безнең клубта аралашу өчен кешеләр бик рәхәт. Шулай ук психолог бар. Ул проблемалар булган балалар белән шөгыльләнә. Һәр вакыт ярдәм итәргә әзер. Тегү бәйләү буенча да укытучылар бар. Алар төрле мастер-класслар үткәрәләр. Тагын бездә дискотекалар оештыралар. Без барлык юнәлешләрдә дә үсеш алабыз дип әйтеп була. Мы развиваемся. Әлмәт районында барлыгы 28 яшүсмерләр клубы эшли. Коллективның актив эше ярдәмендә педагоглар һәм тәрбияләнүчеләр шәһәр, республика һәм бөтен Россия конкурсларында актив катнашалар һәм призлы урыннар алалар. Это активная молодежь города, которая посещает подростковые клубы города, принимает активное участие в... Биредә шәһәрнең яшүсмерләр клубларына йөргән актив яшьләре. Алар шәһәр чараларында актив катнашалар, безнең шәһәрнең үсешенә өлеш кертәләр. Актив һәм сәламәт яшәү рәвеше алып баралар. Бүген аларны бүләкләүне без спорт чарасы белән бергә уздырырга булдык. И сегодня мы решили совместить это с нашим спортивным мероприятием. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, нәкъ менә яшүсмерләр клубында бала үзенең шатлыклары һәм күңелсезлекләре белән уртаклаша ала. Бу күңел ачу, яңа белем алу һәм кирәкле ярдәм күрсәтү урыны булып тора. Также они пишут гранты, успешно их выигрывают. Балалар грантлар язалар, аларны уңышлы җиңәләр. Бүгенге бәйрәмдә движение первый хәрәкәтендә катнашучылар бар. Без алар белән актив эш алып барабыз. Шулай ук биредә проблемалы гаиләләрдән дә балалар бар. Аларга яшүсмерләр клубында зур ярдәм күрсәтергә тырышабыз.
проблемных семей. Мы тоже с ними ведем активную работу, очень большую поддержку оказываем. Яшьләр өчен Тимер аякта эстафета уздырылды. Командалар тизлек, игътибар һәм физик әзерлекләрендә сынаштылар. Бию талантларын күрсәттеләр. Чара ахырында узган елга йомгак ясадылар һәм иң яхшы активистларны бүләкләделәр. Әлмәтнең мөмкинлекләре шикле балалар өчен 19-нчы мәктәп укучылары тылсымлы әкияти дөньяга сәяхәт ясадылар. Алар өчен хәйрия постановканы Әлмәт милли мәдәни үзәгенең Радужка Курчак театры оештырды. Курчак театры актерлары белән бергә тәрбияләнүчеләр кышкы темага бәйле әкият буенча мавыктыргыч юл үттеләр. Геройлар күп сынауларны үтүләрен күреп, ахырда барыбер яхшылыкның явызлыкны җиңеп чыгуына тагын бер кат инандылар. Спектакльнең яхшы тәмамлануы балаларның яраткан герое Кыш бабайның ярдәме белән мөмкин булды. Радужка Курчак театры әкиятләренең төп максаты төбәгебез территориясендә яшәүче халыкларның милли мәдәниятен һәм традицияләрен саклап калу һәм үстерү. Шуңа күрә алар һәр спектакльгә аеруча җаваплы карыйлар. Спектакль ахырында тәрбияләнүчеләр өчен уен программасы да оештырылды. Татар халкының әби бабайлардан калган гореф-гадәтләрен яңарту, халкыбызның милли традицияләрен килер буыннарга да җиткерү, гореф-гадәтләр аша туган телебезгә мәхәббәт хисләре уяту максатыннан Азнакай районында да төрле чаралар оештырылып тора. Шундыйларның берсе Аулак өй көрәш исеме астында узды. Бәйгедә 4 команда, Азнакай районы китапханәчеләре, 9-нчы балалар бакчасы педагоглары, районның авыл клублары һәм район мәдәният йорты командалары көч сынашты. Чарада район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Гыйләҗев һәм әлеге проектның җитәкчесе Сәрия Закирова да катнашты. Һәр команда үзенчәлекле номерлары, йолалары белән шаккаттырды. Бәйге нәтиҗәләре буенча Зиләйлүк исеме астында чыгыш ясаган район китапханәчеләре һәм Гөлшаян исемендәге авыл клублары командалары 123 балл туплап, беренче урынны яуладылар. Икенче урын Чатыртау һәм Салават күпере командаларына бирелде. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.